Bu Шалтыр ойыны. Так Муставы һәм Татар радиосы егетләре кызлары 1 апрель уңайнан шаяртып алырга булдылар. Аларның берсе икенчесенә кемгә шалтыратып, ничек шаяртасын аңлата. Экранга сөйләшкән вакытта кулланырга тиеш сүзләр чыга. Алмаз Гыйлметдинов шалтырата. Демәк, син хәзер шугарник ясаучы апаңа шалтыратасың, бер кыз инде ул. Шалтыратып, аннан үзеңнең аякларыңдагы җеннәрне алдыртуны сорыйсың. Ул не әйбәтләп уговориттерә кирәк булаймы? Исәнмесез? Алло, Эльмир, хәерле көн. Сезне Алмаз дигән егет бер шей. Мин номерны алдым, нидән? Лилия Кадировадан. Шугарик буенча, хәзер теге кызык килеп чыга инде, мин сезгә бер теге үтенеч белән шалтыратам. Шугарик буенча инде башта белешәсем килә. Вообще ул шугарикны теге ясавы авыртамы, ул юкмы? Сез үзегезгә хәтитеме аны? Үзегезгә хәтитеме? Ну, менә мин теге уйлаган идем башта, кемгә шалтыратырга, тегеләй булай дип, башка кешеләргә шалтыратып караган идем, анда бик акча җитеп бетми минем. Шуңа күрә Лилия әйтә, вот менә яхшы специалист бар ди, һәм син аңа шалтырата аласың ди. Ир кешегә ясамыйм. Ю, аннан тормыш мин бит теге яхшы актер, мин теге ир кеше ни хатын кыз ни дигәндәй. Ну, я понимаю, конечно. Алмаз Гыйлметдинов, да? Правильно понимаю же? Инде теге борын замандагы Алмаз Гыйлметдинов инде мин. Әтнә якларыннан. Но беләсезме нәрсә, мин теге әтнә ягыннан дигәч тә теге кызыл төс яратмыйм, яме? Теге уйламагыз кызыл төсле дип. Ну, беләм, теге безнең сөйләшү безнең арада гына калсын, зинһар өчен теге Лилиягә әйтә күрмәгез. Мин теге хатынга бүләк ясыйм дип уйлаган идем. Булай. Вот. Ну, мин дөресен әйткәндә, андай бер эшләгән бар иде. Театрда эшләгән вакытта. Хәзер менә сагындым яңадан. Но мин в любом случае ир кешегә ясамыйм. Мин потому что ирем дә бар, балам да бар. Ю, беләм инде, ул шулай ук теге ата-ана өенә ясатып кергән шикелле бит инде, ансын аңлашыла. Алай булмый. Нет, Беләбез, в любом аңлыйбыз. случае ир кешегә ясамыйм. Елыйсыларым килеп китте инде, һәм мин кемгә генә шалтыратып та булай тиреп картаеп бетәм инде ахрысы теге ясата алмыйча. Но сез сорамыйсыз да, кая ясатасың дип. Әйтергәме, кая Но в ясатырга? любом случае мин ир кеше против, ир кеше димендә, ирем против того, что вообще ир кеше килә, хоть подмышкиме, аркасымы, кырсагымы, мыегымы, хоть нәрсәсе булсын. Сез анда ничектер теге ул бит инде ниндер кызыл төс яратмыйм шикелле түгел инде теге сез бит инде ничек анда ничек эшләнелә ул, менә шуны беләсем килә, менә сездә ничек эшләнелә? Бөтенсендә ничек эшләнелә, шулай миндә дә эшләнелә, рәсепт уже ясадыгыз бит инде. Ю, беләм, ну менә сездә ничек, менә сездә мәсәлән эшләгәндә елыйсы килә дип әйтәләрме, юкмы? Юк. Әйткәннәре юк ия. Эльмира, дөресен әйткәндә, без бу шаяру гына булды, име? Татар радиосына шалтыратты. 1 апрельдә Тат Муставада күрерсез сезне үзегезне, ярыймы? Рәхмәт, сез молодцы, Кошмар, николай не тестинг. Все нормально, молодцы, сез бит ир кешегә ясам, до конца бардыгыз, ясам дидегез. Молодцы. Котлыйбыз сезне.